решили вот именно в этом году, в этом здании вас встретить экспонатами интересными. Уже с 2015 года наш центр принимает участие в акции «Ночь музеев». И это стало доброй традицией. Скажите, почему? Потому что у нас работают очень увлеченные педагоги, дети занимаются, которые очень любят сохранять наши традиции, собирать историю, заниматься краеведением. Поэтому мы каждый год участвуем в этой акции. И в этом году мы решили принять участие в этой акции именно в нашем этом здании, так как наш музей образования перешел благополучно в это здание. Вы сегодня тоже это все увидите. 2021 год объявлен Республика Татарстан годом ратных языков и народного единства. И, конечно же, это мероприятие проводится именно в рамках этого года. И, конечно же, обязательно мы все наши мероприятия посвящаем юбилею нашего любимого Азнакаева. Нам сколько лет, ребят? Вас хочу спросить. Здесь все гости знают. 90, запомните. Азнакаевскому району в этом году 90 лет. И, соответственно, это выставки, наши экспонаты тоже посвящены нашему любимому району. Экспозиции собраны силами педагогов дополнительного образования, педагогов школьных музеев. Также представили экспонаты районной газеты «Маяк», Управление сельского хозяйства, НГДУ «Азнакаевснефть», Центральная библиотека, артефакты Великой Отечественной войны, поискового отряда города Азнакаев. Мы все это сегодня увидим. А сейчас хочу с удовольствием предоставить слово хозяйке нашего музея образования, человеку, который прям болел этим мероприятием, Наиля Фарагатовна, сөзіңіз сізге беремін. Ватан нәрседен башлана дейсізме? Ватан бірінші әйткен әни сөзіннен, бірінші атлап кеткен адымнан, һәм укытучы синең кулларыңнан тотып яздырган бірінші харифтән башлана. Безнең Мәгариф музее бірінші тапкыр безнең җитәкчебез Дамир Ашатовичның инициативасы буенча 1997 елда бәләкәй генә бер мәгариф почмагы булып ачылып китә. Аның бірінші җитәкчесе безнең инде тынгысыз ветераныбыз Айдагул Җиләк Нуриевна була. Менә хәзерге вакытта музей экспонатларына караган вакытта, менә шул 97 елда ачылгач та алар 97 елга хәтле яшәп булган. Ягъни 18 елдан башлап булган бөтен тарихны шул вакытта җыеп калдырганнар. Үзләре исән чакта бөтен ветераннар җыелып, шуларны сез бүген күрергә тырышырсыз. Һәм безнең музей, Туган якны өйрәнү музее бүлегендә җитәкче булган вакытта Халимова Аниса Кашаповна менә яныгызда тора. Һәм Гарипова Таксима Минияровна, Таксима ханым менә 10 ел буе музейны экспонатлар белән һәм экспозициялар белән тутыландырганнар. Һәм әйтергә кирәк, безнең мәгарифкә багышланган, мәгариф системына багышланган музей Татарстанда 3 генә, икесе Казанда, берсе безнең районда. Почмак булып оешып киткән музей 2008 елдан Россия Федерация статусын йөртә. Моңынчы музей берничә мәртәбә урын алыштыра. Элекеге урыны аның пионерлар йортында, балалар иҗат үзәгендә дип әйтгәндә 23 квадрат метр биләп торадыр иде. Хәзерге вакытта менә без шундый зур бүлмәгә күчтек, 67 квадрат метр биләп тора безнең бүлмәбез. Хәзер әйдәгез, барыгызны да мин музейга чакырам. Her bir bala, her bir kişi şu мәгариф системасы аша чыккан бит. Мәктәп аша чыккан. Безнең бүгенге көндә мәгарифтән чыккан күпме кадрларыбыз бар, күпме шәхесләребез бар бүгенге көндә. Россия күләмендә генә дип әйтмим, ил күләмендә генә дип әйтмим, дөнья күләм үзләрен күрсәткән шәхесләребез бар. Менә шуларны бергә берләштереп, без киләчәктә инде әле мәгариф музеен мондый гына итеп түгел, тагын да зуррак дәрәҗәдә итеп, безнең тарихта калырлык итеп, из калырлык итеп, һәм яшь буынга, яшь укытучыларга бер нинди дә булса үрнәк алырлык итеп бүгенге көндә менә шушы музейны эшләтергә. Менә хәзер инде безнең